Саулармысыз, таныш булыйк. Мин Линар, бу бабай. Татар бабайы. Аның гомере буе Галине күрәсе килеп торган. Әллә шул исемле дусты бар микән, әллә Гали дигән берәр татар авылымы? Кстати, Хәмдүнә Тимергалиеваның фанаты икән. Галигә барам әле. Бабай белән Мәскәүдә очраклы гына күрештек. Мосфильм фильмнарын карарга ярата ул. Гомер буе эшче һәм колхозчы сынын үз күзләре белән күрергә хыялланган. Мин бабайны башта метрога алып төштем. Шәһәрнең җир асты тормышын күрсәттем. Аннан соң җир өстенә чыктык та ВДНХга барып, сынчы Вера Мухинаның иҗат җимеше булган эшче һәм колхозчы һәйкәлен барып күрдек. Бабайның шатлыгы ишенә сыймады. Шәһәр буйлап йөри торгач, тамак ачты. Зур бер кибеткә кердек. Бабай тәгәрмәчле кәрҗингә менеп утырды. Мин этеп бардым. Ул бигрәк тә макарон ашарга ярата икән. Шул бүлектән эзләп таптым үзен. Иртәләрен уяна да беренче эш итеп сырниклар пешереп бир дип сорый. Бу милли персонаж атаклы икенче бер мультфильм герое Чебурашкага охшаган. Тегесе дә монысы да Әфлисун ярата булып чыкты. Оранжес, апельсин. Бабайны кибеттән еш кына шуннан табып алам. Ул минем белән спорт залына да йөри. Көчем җитмәгәндә яки кәеф китебрәк торган чакта, әйдә улым, әйдә чүпрәк. Нык бул дип куәтләп көч биреп тора. Мондый тренер булганда Олимпия уеннары чемпионы булып куюым да бар. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер ягалап торган ягалмас. Кай вакыт рульгә дә утыртам үзен. Пар аттан ары транспорт иярләгәне булмаса да, аның каравы правасын һәрчак үзе белән йөртә. Бер көнне бабай белән сабан туена бардык. Халык белән утлар шәшә биеде. Теге абзыйның биюе аның күңеленә аеруча хуш килде. Узаклап КамАЗ мастер машинасын карады. Мин аңа шушы машина чыгарыла торган Чалы шәһәреннән булуым турында бер сөйләгәндә идем. Ышанасызмы юкмы, сабан туенда бабайның игезәген очраттык. Истәлеккә фотога төшердем үзләрен. Кыска гына вакыт эчендә бабай минем талисманга әйләнде. Ул бу дөньяда үзе генә түгел, әллә ни хәтле алар. Азоннан сез дә эзләп таба аласыз. Татарский наклейки на авто дип җыясы гына бар. Бабай тумышы белән кайсы яклардан була торгандыр, анысын әлегә ачыкламадым. Бәлки тора-бара ачылып сөйләр. Инде киләсе очрашуга кадәр.